командасы баш тренері квартальдық ойындарының бірсінден соң шешініп келді бөлмесінде егіттерге барабыз һәм шындырмындыр деген еді. Бұл сөз тізбәбізге ашады. Хәтта бізге генә дә түгел, социаль желілердә бұл қанатлы ғибәрә бик тиз таралды. Уфа Казан арасында сайрап ала гел бер кош, сайрый ул хоккейда гына яшелдерне күзен кыз. Әйдә Акбарыс, алканып түгел тындыр, вакыйлыктан үрнәк алып яса син шындырмындыр. Әйдә Акбарыс, алканып түгел тындыр, вакыйлыктан үрнәк алып яса син шындырмындыр. Кеше Акбарыслар көндәшләрен Салават Юлаев командасы җиңеп плей-офф сериясендә аларны 4-0 исәбе белән тар-мар итте. Квартальдық шәһидсәк рәттән 8 җиңү белән шындырмындыр күрсәтте. Сайраны отышмайла соңғы жырын мұңайып, Уфа жанатарларының йөрәкләрен яндырып. Әйдә Акбарыс, финалда да бул батыр, квартальлыктан үрнәк алып яса син шындырмындыр. Әйдә Акбарыс, финалда да бул батыр, квартальлыктан үрнәк алып яса син шындырмындыр. Квартальдықтың дашы булмаса да, аңа да соңғы көннәрдә танылып киткән шындырмындыр вирусы эләгеп алган. Дөресрәге, аны Башкортстанда шындырлап мындырламакчы булганнар. Киргиз яки тамашачысы аны яклап чыккан һәм ниндидер сәбәпләр аркасында җирле хакимият тарафыннан булмый дип әйтелгән концерт СДК аясында гына булса да, электрсыз, утсыз гына булса да, Киргиз баянда үзе уйнап, җырлап, кочаклашып, елашып, аңлашып, матур гына үткән. Иркә йөрий, тямай сыймый, сандугачта сайрамый, Башкортстан районнарында путевойсыз ярамый. Әйдә, тямай брат, сүндермә син дәртеңне, халык синең яклы була, яндырма йөрәгеңдә. Әйдә, тямай брат, сүндермә син дәртеңне, халык синең яклы була, яндырма йөрәгеңдә. Алда яңгыраган сүзләр әлбәттә шаяру формасында. Эшен күңелдән әйткәндә, әйдәгез дус яшигәре. Совет заманы мульт герое Леопольд атам мәшә әйткәнчә, дус яшигәре. Бакча аръягында гына яши тугандаш милләт, дус тату яшәүчеләрдән булсабызга зур гыйбрәт. Сездә бездә булганнар, яшик тату туганнар, әби бабаларыбызда сынауларны узганнар. Сездә бездә булганнар, яшик тату туганнар, үрнәк алсыннар оныклар үзгәрсә дә заманнар, үрнәк алсыннар оныклар үзгәрсә дә замандар.